Тапшырының алдағы кытлау сәләмен біз Николаевка районы Зур Шириклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 2-5-ле юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Ерниев Иркен Җафар улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны газиз әнисе Румия, тормыш иптәше Рания, уллары Илдар һәм Ринат гаиләләре белән, апасы Рәйсә һәм барча туганнары да кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз улым, сөекле тормыш иптәшем, яраткан әткәебез, кадерле бабакаебыз. Бүген синең гаять шатлыклы һәм матур юбилеең. Шушы тантанаң көнендә мин әниең буларак сиңа карап балам шатланам да, горурланам да. Киленем Рания белән алмадай 2 уллар үстереп, аларга матур тәрбия биреп, инде олы тормышка да аяк бастырдыгыз. Бүген инде сез үзегез дә 3 татлы оныгыгызның хөрмәтле һәм яраткан әби-бабалары булып яшисез. Шушы соң ул бәхет түгелмени? Эштән сине сагынып, яратып оныкларын көтә. Бар изгелегең өчен балаларың рәхмәт укый, ә хатының синең янәшәңдә үзен бәхетле итеп сизә. Мин дә улым, сиңа бары дугалар гына укып калам. Кадерле әтиебез, гомер юлын якты илге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине 55 яшь тулу уңайы белән кайнар кытлыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әни без белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гадиллеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син әти безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянышыбыз, ышанышыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух шишмәбез, яшәвелгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әти, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен, гел шулай көләш, ягымлы булып, безне сөендереп озын-озак яшә. Рәхмәтләрне сиңа җиткерергә, каян табык җылы сүзләрне. Тигезлектә тулы бәхет белән каршылале алтын көзләрне. 55-тә гомер йомгагының тик яртысы гына сүтелгән. Әле алда зур бәхетләр күптер, язмышыңнан бүләк ителгән. Үткәннәргә үкенмәслек итеп яшәгәнсең, күпләр соклана. Муллык, бәхет юлдаш булсын һәрчак яшәгәндә якты дөньяда. Май кояшы нурын сипкән кебек, ташып, тулып килсен бәхетең, сәламәтлек, уңыш юлдаш булсын, чынга ашсын хыял өметең. Кутлы булсын сөеклебез туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең гомер көзләрең. Хөрмәтле Иркен Җафарович, матур юбилеегыз мубарак булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Sağışlanma doğan günündə Yıllarım uzsa da, köngüllərim tulsa da Şadlıqda ötsün senin bugünkü doğan günün Yıllarım uzsa da, köngüllərim tulsa da Şadlıqda ötsün senin bugünkü doğan günün Bu dünyanın madurluğunu göresin Yaşıl birle bitbirgəndən Seni hürmət edib bugün bizdə Təbrikliybiz doğan günündə
seni